Бер риваяткә караганда, әлеге мәчет Казанны яклап шаһит киткән мөселманнарның кабере урынында төзелгән. Аның кыйбласын Габдел-Насыр Курсауи билгеләгән. Имамнарның берсе булып, барыбызга да билгеле булган татар әдибе Фатих Әмирханның әтисе Мөхәммәд Зариф Әмирхан хезмәт иткән. Әссәламу алейкум. Күп санлы сораулар буенча бер мәчет тарихы тапшыруның 2нче сезонын башлыйбыз. Һәм бүген без сезгә Казан шәһәренең Иске Таш мәчете турында сөйләрбез. Иске Таш мәчет Казанның тарихи мәчетләренең берсе. Аны Зур Таш мәчет һәм 9нчы Җәмигъ мәчет дип атаганнар. Урнашу урыны Яңа Татар бистәсендә. Хәзерге вакытта ул Мәҗит Гафури урамы 34нче А йорты адресы белән билгеләнә. Әйткәнебезчә, риваятләргә күрә, мәчет 1552 елда Казанны рус гаскәрләреннән яклап һәлак булган көрәшчеләр каберендә төзелгән. Кабер зур иске таш белән билгеләнгән булган. Ул таш озак еллар буена мәчетнең көнчыгыш фасады каршында торган дип сөйлиләр. Әлеге мәрмәр таш символик рәвештә шушы иске ташны алмаштыра. Иске Таш мәчет 1802 елда беренче гильдияле сәүдәгәр Мәшкәрә байы Габдулла бине Габделислам Үтәмешев акчасына төзелә. Ул кадгый классицизм стилендә эшләнгән, 2 бүлмәле, 2 катлы Җәмигъ мәчет булган. Манарасы 4 буынлы. Ул гыйбадәт залларын бүлеп торган калын диварга таяна. Аңа менә торган тар баскыч та шушы дивар эчендә. Манараның романтик формасы борынгы Болгар һәм Касый манараларына тартым. Мәчет интерьеры электән үк тыйнак һәм минималистик булган. 1830-1840 елларда мәчет Александр Шмидт проекты буенча реконструкция үткән булган инде. Аның архитектурасына үзгәрешләр кертелеп, ул киңәйтелгән. ТССРны Югары Советы Президиумы 1939 елның 22 апрелендә чыгарган указы нигезендә мәчет ябыла. Совет чорында ул мәктәп һәм склад буларак кулланыла. Ә инде 1994 елда яңадан ачылып, мәчет булып хезмәт итә башлый. Хәзерге вакытта исә Иске Таш мәчет реставрациядә. 2022 елның азагына аның Совет чорына кадәрге беренчел вариантын кайтарырга ниятлиләр. Шәһәрдә иң зур исәпләнгән 9нчы мәхәлләнең беренче имамнарыннан хәзерге Татарстанның Чистай районына карый торган Талкыш авылы кешесе Әмирхан бине Габделмәннанны күрсәтергә мөмкин. Ул биредә 1812 елдан алып, вафатына кадәр, ягъни 1828 елга тикле имам булып торган. Иске Таш мәчеткә нәкъ менә Габделмәннән ул Әмирханның имам булып сайлануы очраклы түгел. Ул Малмыш өязенең Мәшкәрә авылында укыган. Җәмәгате Газизә һәм абруйлы остазы Мөхәммәд Рәхим әл-Әшити да шуннан булган. Укымышлы мулланы Мәшкәрә бая салдырган мәчеткә чакырмыйча, кая чакырсыннар диенде. Ни дисәң дә Мәшкәрә кияүе бит ул. Шунысы да бар, мәхәллә халкы Әмирханны үзләренә имам итеп чакырганда, барыннан да элек аның уңышлы мөдәррислегенә, ягъни шәкертләргә дәрес әйтүенә өмет баглаган. Әүвәлге мулла заманында бу мәхәлләдә сабак бирү ягы нык аксый торган булган имеш. Бистә халкының бу ышанычы акланган. Әмирхан хәзрәт укыту тәрбия эшләрен җайга салып, тиешле югарылыкка күтәргән. Шуның нәтиҗәсендә абруе нык арткан. Уку йорты исә мөдәррисенә бәйле рәвештә Әмирхания мәдрәсәсе дип аталып киткән. Мәдрәсә шунда ук мәчет территориясендә урнашкан булган. Документларга караганда ул 2 бинадан торган. Кызлар һәм егетләр аерым укыган. Ел саен анда 80ләп шәкерт белем алган. 19нчы гасыр азагында бу мәдрәсәдә күренекле татар әдибе һәм җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакый да дәресләр биргән. 1847 елда мәчетнең имам хатибы итеп Әмирхан бине Габделмәннәннең улы Хөсәен сайлана. Бу безгә шулай ук бик яхшы билгеле булган дин әһеле Хөсәен Әмирхан. Имам булудан тыш ул хөрмәткә лаек тарихчы да булган. Болгар татар ядкәрләрен өйрәнгән, ислам дөньясында зур роль башкарган шәхесләрнең тормышын һәм эшчәнлеген тикшергән. Хөсәен Әмирхан руханилыкны 1889 елда калдыра. Аның урынына башта улы Мөхәммәд Нәҗип билгеләнә. Аннары ул Чистайга китеп андагы беренче Җәмигъ мәчетен җитәкләгәч, 1875 елда кече улы Мөхәммәд Зариф икенче мулла вазифасын башкара. Ул мәдрәсәләрдә алдынгы ысуллар белән укытуга кагылышлы китаплар яза. Танылган язучы, татарның беренче сатиригы Фатих Әмирхан да нәкъ менә шушы Мөхәммәд Зариф мулланың улы Хөсәен Әмирханның оныгы була да инде.
Гомумән, Әмирханнар нәселе бик данлыклы булган. Аларны Казан ханлыгы чорыннан ук морзалар нәселе итеп таныганнар. Худайның рәхмәте белән дин әһелләре дә гаиләләреннән шактый чыккан. 1893 елда мәчеткә хәзрәтнең ярдәмчесе итеп 8 ел Бухарада белем алып кайткан Мөхәммәд Садык бине Шаһи Әхмәд Иманкылый билгеләнә. Биредә ул 1931 елда репрессия корбаны булгана кадәр тугры хезмәт куя. Мөхәммәд Садык хәзрәтнең иң төп хезмәте ул әзерләгән Коръән тәфсире, Тәсһилүл Баян фи Тәфсирүл Коръән бүгенге көндә дә ышанычлы гыйлем чыганагы булып санала. Дин әһелләре тарафыннан киң кулланыла. Казанның 9-нчы Җәмигъ мәчете булып торган Иске Таш мәчет үз вакытында Яңа Татар бистәсенең иҗтимагый үзәге дә булган. Хәзерге вакытта ул революция кадәрге һәйкәлләрне, масштаблы сәнәгать зонасын һәм совет архитектурасын берләштергән тарихи урынның алыштыргысыз бер өлеше Йөзек кашы. Реставрация эшләре башланганчы монда 5 вакыт намаз, җомга ва гает намазлары, тәравихлар, никахлар һәм мәчет эшчәнлегенә кергән барлык гамәлләр дә башкарылган. Ремонт эшләре тәмамланганнан соң Иске Таш мәчет яңадан тулы көченә эшләп китеп, өммәтебезгә хезмәт итсә иде һәм Казаныбызны тагын да бизәсә иде дигән теләктә калып, без бүгенгә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга хәтле. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.